Сәлем милләт! Эфирда сәләтеңне күрсәт тапшыруы. Дөресрәк әйтсәң, аның ахыргы чыгарылышы. Ләкин бүгенге чыгарылышта нукта куябыз дигән сүз түгел. Вәгъдә иткәнчә безне гала концерт көтә. Хәтерләсәгез, тапшыруыбыз 1 елга якын дәвам итте. Бик дулкынланып башлап җибәргән идек. Тәмле әйбер күп булмый ул дигән сыман, димәк, без дә ахырына да килеп җиттек. Бүген сезнең белән бергәләп тапшыруыбызның тарих битләрен актарырбыз. Эфирда Ильяс Шәйхмәтов. Башлыйбыз. Шыннан да гариза калдырып тапшыруда катнашырга теләүчеләр шактый булды. Һәм аларның иң күбе уен коралларында уйнаучылар. Кем алар? Әйдәгез искә төшерик. Ай бармалы, су буйлары, бармалы су буйларыны да үскән зифа буйлары. Алма турма, гөлма турма, гөл сибил yollarına. Kileli zifar manayga, küttermeli yol çatında. Sina bir söz eytesim var, tin ikimiz hakkında. Sarmanay yollarında. Şırasında bayırma bizre bular. Sanı doğaç, sanı doğaç, gitme san doğaç, konatlarına tollarım. Tallarım, sizni tağın bir körer idim. Siz birikip bağırlar direyada, Tegermişler kile barasız makada. Siz birikip bağırlar direyada, Tegermişler kile barasız makada. Uylap jiber garmonana, dostlar jıyılgan jiride. Uylap jiber garmonana, dostlar jıyılgan jiride. Баянда, гармунда, курайда, скрипкада һәм хәтта урындыкта да уйнадылар катнашучыларыбыз. Әлбәттә, җыр моң сөючеләр дә күп булды. Жюри әгъзаларына бик кыен булыр минемчә, чөнки катнашучыларның яшьләре дә, әсәрләре дә төрледән. Даими караучыларыбыз яхшы хәтерлидер. Искә төшерәбезме?
Ayılıglikeyim, kübelekneyim, kara parlı kaçkayım da sarı sandık kaçkayım. Ayılıglikeyim, kübelekneyim, kara parlı kaçkayım da sarı sandık kaçkayım. Avılımının tire yağı, sandu başıları urmanı, güzelliği tuğanı yaknın, jırga küşe tırganı. Avılımını garmın deyip, babaylar jırga salgan, küngilli matur kiyleri, bırnıgılardan kalgan. Elimde şeşe atıp yaşaydır tuğan avul. Yad jirlerde ismet ersen soğandır abik avul. Min sina kirekmen bugün sin mina kirek. Yanadan yaşar gayret, yanadan yürek. Jelletmeyim, kötmeyim yerdenler ya taraflardan. Birmeyim yürekle salıp kaptarıma. O güllerde can cevası olup yüreklerge salansaydı, ok şeşekler gibi kopmak bulup saf көңелі kolasaydı. Кәлі юрамын арылай, uzun uğram başında timirley, ayğayılay kulisa. Küttürmezsek idi enekeylerini, erinmesin eli canları. Kayti gayde, kaytıp süyündürik, бәхетләргә булыр савабы. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ви мене все не пускав. Иң яш конкурсантыбыз башлангыч сыйныфта укыса, иң олысы 90-ны куа торган Фәния әби. Әлеге чыгарылыш күпләрегезне битараф калдырмагандыр. Карап китик. Фәния әбинең сәгате бик үзенчәлекле, ул бүгенге көндә 86 яшын куса да интернетта утыра. Дөрес бит? Дөрес. Рәхмәт сезнең аркада. Интернет ул сезнең күз алдыгызда нәрсә ул? Менә аңлатып китә аласызмы шуны? Нигә кызны бунышка төшерәдер я? Мин аны дуслары өчен нәдер тидерим. Хәзер берсендә хәзер аңлаймынды. Телевизорда күрсәтәләрдер инде бу хәзер дип. Әйе. Бу сезне телефонга төшерәләр дә бөтен кеше карый ала дигән сүз булып чыга. Шулаймы? Әйе, шулай дип. Якын, әйе, мәгънәсе шул тирә. Шуның өчен гомер буе әйтәм, Аллага шөкер. Бөтен бу ниләр кешеләр мактай ни хурламайлар. Гомер буе әйттем, кеше хурласа хурласын, Алла мине зурласын дидем. Һәр вакытны кайгы килсә дә, нәрсә булса да буйыкмадым. Нәнәй, блогер буласыңмы? Блогер? Әйе. Анда нәрсә эшләйсең соң? Менә мин сине төшерәм дә, бик кызык бит инде сине төшерергә, әйме? Сине карарга яраталар, әйме? Менә сиңа аннары видеога төшерәм дә интернетка куям. Рөхсәт итәсеңме? Ярай. Ярар. Аннары газетка язсалар синең турында нәрсә була? Шат буласың. Язалар микән? Әйбәт, клёвый әби була дип. Бик бар дип. Куябызмы? Нәбә куябыз, хәзер. Тел осталары дип берләштерик киләсе төркем катнашучыларыбызны. Ләкин алай дисәң, бик гади булыр сыман. Монда бәйет укучылар, шигырь сөйләүчеләр, мәзәкчеләр дә булды. Кыскасы берсен әйтеп икенчесен куя торган түгел. 100 сөйләгәнче бер карап китик. Син хатын-кыз умарзаясыман. Сабырлык та, көч тә бар синдә. Йөрәкләрне изге итәр өчен. Тугансың кебек бу җиргә. Кадерле ватандашлар, үзебезнең гражданлык позициян күрсәтү, тавыш бирүебез өчен үсешенә зур өлеш керткәнебез.
Минемчә, без барыбыз да киләчәк өчен тавыш бирдек. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәрберегезгә сәламәтлек, эшегездә уңышлар һәм гаилә бәхете телим. Республика һәр вакыт алда булсын. Татарстаныбыз өчен тырышырбыз, эшләрбез, эштән килгән барысын да булдырырбыз. Рәхмәт, Рөстәм Нургалиевич, рәхмәт. Әтиләре бөтен яктан да алдынгы итәргә тырышкан укучы зары. Әтиемнән алдарак, әниемнән алдарак, чабам мәктәпкә карап. Соңга калсак бит харап. Тәртип булсын һәр эштә. 6-7 дәрестә 4-ле алмаска кирәк. Артта калмаска кирәк. Мәктәптән соң өйгә дә кайтылам. Сирәк бирәк. Түгәрәктә катнашсак, җәмәгать эше кала. Онсын үтә ни кара. Шәбилә. Бик Шәбилә. Мин шуннан артык ни дим? Шыр ялангач мин, күремсез. Бирсеңезче бер кием. Барша хәзрәтләр иделәр бу бабай мәфтуннәре. Калмады бу карт өчен һич әйтмәгән әфсүннәре. Әмнә бу шигырем багышлана оныгыма. Әле генә туган идең, инде йөрисең атлап. Сөендереп күңелемне әбәди кабатлап. Әти, әни сүзләренә өйрәтәбез мәш килеп. Ә син карап утырасың, безгә елмаеп, көлеп. Кашышлы уйнасаң бик тә ошый инде үзеңә. Йыгылмыйм дип тизләтәсең, тотам дигән сүземә. Яраттырып үптерәсең, кочакларыма кереп. Балакаемның баласы, татлы дасың, бал кебек. Түвән эш Сәймә әбинең күзләре телескоп диярсең. Җеп белән әнә саплаучы саплауны әйткән дә юк инде. Дөрес булса, ул көндез күк йөзендәге йолдызларны да күрә ди. Югары эш Җәүлия әбинең энәсенә җепне килене саплап бирә. Күзгә яшьтән үк зәгыйфь иде шул ул. Көннәрдән бер көнне Сәймә әбинең үлгән хәбәрен ишеткәч, ашынып: күзләре әрәм булды, күзләре дип әйткән ди. Бу бәйтем минем күптән түгел генә юл транспорт һәлакәтендә вафат булган коллегабыз дип әйтим инде. Мин аны Галия ханымның 23 яшьлек улы вафат булды. Шуңа багышлап язылган бәйт. Бисмиллаһи-ләйләһи бәйт шулай башлана. Бу бәйтем яшьлек киткән исламга багышлана. Әнкәй мине тугач тынла ак биләүгә биләгән. Төннәр буе дога укып, озын гомер теләгән. Кемнәр генә күпсенгәндер минем гомеркәемне. 23 яшемдә үк күрдем караңгы гүрне. Все, таныша башланды. Әйтәм, әти, сәлам, исәнмесез? Монсы беренче Зөлфия, ул эшә, ул тарта, һәм мин аны әле генә бордельдән тартып чыгардым. Ләкин бар икенче вариант. Монсы Леночка. Ул безнең мэрыбызның кызы, һәм ул безне үзебез белән Майамига яшәргә алып китә. Беләсезме, әнинең реакциясын? Балакаем, Зөлфия, это что? Алкоголь исе, что ли? Добро пожаловать в семью. Самый главный татар булсын. Киләсе катнашучыбызны айырып искәртеп китик. Әлеге чыгарылышны искә төшерсәк, бөтен студиябыз декорацияләр белән тулды. Әкияти дөньяга чумдык һәм гади әңгәмәдән тыш хәтта мин актер роленә кирип алдым. Аңлагансыздыр, сүзебез Юрий Павлов турында бара. Hey! Менә шушы зур вариантында без уйнатабыз курчакларны. Бу безнең йорт күренеше, җәмәгать. Hey, сәлам! Менә монда өстәлдә күрәсез самовар тора. Без шушы самовар белән чәй эчәбез. Кирәк икән киләбез, тәрәзәдән карыйбыз. Әйдәгез, хөрмәтле сакалбай. Рәхим итеп утырыгыз. Дөрес. Ни хәлләрегез бар? Башкортлардан бер Милли киеме дисәң булаймы? Әйе, шәйтбәйтә. Хәтта була инде. Бу хакал дип атала. Ничек? Хакал. Сакал. Әйе. Моны кияүгә сыкканда ла үдемдең инде той күлмәгенә бер орнамент индерерсен, мин шундай хакал эшләнем. Тапшырыбызның асылы кешеләрнең сәләтен күрсәтү генә түгел, җылы әңгәмә төзеп, рәхәтләнеп аралашуда булды. Килеп чыкты сыман. Бәясен сез бирәсез, монсы инде минем фикер. Әйткәнебезчә, алда безне гала концерт көтә. НТР Татар Live аккаунтында сез кабат барлык катнашучыларның чыгышын карый аласыз. Димәк, инде тиздән без җиңүчеләрне билгелибез. Конкурсантларыбызга уңышлар,
Ә сезгә мин баш иеп рәхмәт әйтәм, тугры мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Кабат очрашканга кадәр эфирда Илья Шәйхмәтов иде.